Барон Штрукер. Хидраның беренче баш кисәре. Техник яктан мин калкан баш кисәре. Димәк, алайса сез техник яктан эшсез? Локи скипетры кайда? Борчылма, мин җиңелә беләм. Минем хезмәттәшлек турында искәртерсез дип ышанам. Моны кешеләр өстендәге тәҗрибәләр эше астына куям. Алар ничәү? Безнең икенче мутант бар. Хатын-кыз. Һөҗүм итмәгез. Сиңа тизрәк булырга туры киләчәк. Егетләр, мин Штрукерны тоттым. Ярар. Ә мин зуррак нәрсә таптым. Тор. Мин утышка карап торам. Син безне коткара ала идең. Ник күбрәк эшләмәдең? Без аңаны былай гына бирәчәкбезме? Үч алучылар. Альтрон заманы.